Xayrlı ertə, şulay ettirib bugün Amerika Qoşma Ştatlarında milli hot-dog günün belgilab uzalar algı temini biz indi yaptık. Hem hazır biz Amerikadan Yaponiyaga koşabız. Hem şu minutlarda xayrlı ertə tapşırığının turudan turu efirində biz Yaponiyanın eng populyar riziklarının birsin rollar əzirlərə kirişəbiz. Hem algışda bizə bugün aşçı ustası, sushi ustası Ramil buluşacaq. Ramil, xayrlı ertə. Xayrlı ertə, Rail. Xəllər nişik? Yaxşı. Bik Yaxşılıq bugün. Ayya, yağmur yağbızdı. Yağmur bitdi. Biz bugün senin bilen ala birsa rollar әзерләр biz, lakin әлеге эшкә керешкәнче шундый сорау бирәсем килә. Менә әйтик, мәсәлән, ий шартларында, идә минем роллар әзерлисем килсә, миңа нәрсәне сатып алырга кирәк? Нинди ризыклар, нинди ингредиентлар? Хәзер бөтен зур кибетләрдә безнең Япония ашаулар әйберләре отделлары бар. Киләсең кибеткә, карыйсың иң беренчедәге. Дегедән башка икенчесе баллы уксус. Специальный дигән баллы уксус сатыла кибетләрдә. Махсус роллар өчен. Әйе, махсус роллар өчен дигәнне пешереп, шул уксус белән аны булгатабыз. Яхшылап булгатабыз һәм калдырабыз суынырга. Менә дөгенне пешергәндә аңа тоз салырга кирәкме, әллә инде салмыйсыңмы? Юк, шикәр, тоз салмыйбыз. Чөнки ролл белән сушыларны ашаганда без аны соя соусына маны башыйбыз. Шуңа күрә безгә тоз да кирәкми, шикәр дә кирәкми. Чөнки ашау әйбәре инде тозлы. Яхшы, дөгенне сатып алдык, ди тагын нәрсә? Менә монда дөгө бар ул, ни безнең әзер дөгө, әйеме пешерелгән дөгө, тагын нәрсә бар? Менә балыклар мин күрәм монда, нинди балык ул? Монда лосось дигән балык, осьминог һәм тунец. Аяк һәм тунец. Әйе. Өч төр балык монда. Сез кибеткә килгәч, нинди ошаган сезгә балык, шуны алырга телисез. Ягъни теләсә кайсы балыкны алырга. Әйе, теләсә кайсы. Чөнки нәрсәсегә ашый, шуны ашыйсыз инде. Ә менә яшелчәләргә килгәндә күп кеше гадәттә кыяр белән ашый. Кыяр. Ә кыярдан башка тагын бер нәрсә кулланып, мәсәлән, помидор кулланып буламы, юкмы? Ну, ничек, ул классика түгел. Ама ләкин теләсәгез, шунда истә аласыз помидор. Димәк, җиләкле ролл була ала, әйеме? Әйе, балы да роллар була. Ләкин без бүген тузлы ролл әзерлибез. Шулай итеп, Рамил әйдә әкренләп кенә эшкә керешик. Димәк, һәм шундый махсус перчаткалар син алдың, әйеме? Ну, мин дә алдым, ләкин дә буш куллар белән ясарга була аны. Ишартларда ясап була инде. Менә бу су исемнәре, әйеме? Әйе. Алар да махсус сатыла? Әйе, алар нори дип атала. Яхшы. Кибеттән. Алабыз 130 грамм рис. Кул белән дөгә алабыз. Кул белән дөгә алабыз. Суңгач һәм җәябез, норига җәябез. Калынлыгы нинди булырга тиеш аның? Калынлыгы нинди теләсәгез була ала. Менә монда дөгө шундый бер-берсенә яхшы итеп ябышкан, менә шундый халәткә китерер өчен нишләтергә кирәк дөгне? Беренче өстисеңме син аңа, юкмы? Менә баллы уксус. Баллы уксус, әйеме? Әйе. Менә бу махсус безнең җәймә, ул агач җәймә, әйеме? Әйе, ул агач җәймә, ул да кибеттә сатыла. Ул ни өчен кирәк? Менә шулай аны тигезләр өченме? Тигезләр өчен һәм ролл ул бит түгәрәк казымлык кебек була. Формада. Аны шул формага ясар өчен шундый җәймә кирәк. Яхшы. Алабыз сыр. Бу гади генә сыр түгел, бу каймаклы сыр. Ул да кибетләрдә сатыла. Әйе, ул да кибетләрдә сатыла. Һәм сөртәбез су исемнәргә, әйеме? Әйе. Әкренләп. Алабыз кыяр. Кыярны җәябез. Җәйдек. Һәм шулай әкренләп җыеп барабыз роллны. Менә Рамил, син суши остасы, күбрәк нәрсәгә заказ бирәләр? Ролларгамы, әллә инде сушигамы? Ни өчен шулай? Чөнки бер ролл 8 кисәккә бүленә, киселә. Суши ул бер. Ягъни бер генә 20 граммлык рис дөгә. Кыйммәткә төшәргә, әйеме? Әйе, кыйммәткә төшә. Һәм бер генә кисәк балык. Аңлашылды. Ул безнең түгәрәк формага керде, ул бит шакмаклы формага керде безнең, әйеме, хәзер вакытта? Шакмаклы, хәзер балыкны эслибез. Алабыз шулай балык.
Бу инде безнең ничәнче катлам? 4нче катлам була, яме? Димәк, су үсемнәр, аннары син сөрттең сыр белән, аннары кыяр, өченче, аннары дөге, Әйе. һәм хәзер балык. Иң беренче диге булды. Норига дигене җайдык. Бу безнең нинди балык? Лосось. Бу лосось. Һәм шулай форма бирәбез. Менә син әзерли торган ролның исеме ничек атала әлеге рол? Бу иң популяр рол Филадельфия дип атала. Филадельфия ролы була, яме? Яхшы. Чыннан да иң популяр, чөнки төрле кафеларга керәсең һәм анда нәкъ Филадельфия беренче урыннарның берсендә тора. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без бүген турыдан-туры эфирда роллар әзерлибез һәм әлеге эштә безгә аш-су ustaсы, суши ustaсы Рамил Менә булыша. шундый рол булып чыкты. Ул безнең әзер инде. Әзер кисәргә генә кирәк әле. Искиткеч. Димәк, 5 минут эчендә син рол әзерли алдың булып чыга инде, әйме? Ролны таяклар белән ашарга кирәкме, әллә инде бармагың белән алып ашасаң да ярыймы? Менә японнар үзләре ничек ашыйлар? Таяклар белән. Таяклар белән. Ә син үзең ничек яратасың? Мин таяклар белән ашыйм. Ни өчен нәкъ 8 кисәккә бүленә? Ни өчен 6 түгел? Ни өчен 10 түгел? А? Белмим, шулай дип китте ул Япониядән. Ага. Классика кебек. Хәзерге көннәр эчендә дә шулай кисәләр. Күп кенә кеше әйтә, имештер, менә ролны көн саен ашасаң, ул зыянлы. Юк, ул зыянлы түгел, чөнки монда гына диге белән балык бит. Ул бик диетлы ашау әйбер була. Менә балыкка килгәндә, ул бит ши балык, ул бит пешмәгән балык. Шуның өчен бар безнең васаби. Васаби? Васаби дигән васаби ул жандыра. Бөтен микробларны үтерә. Әйе, бөтен микробларны үтерә. Ну, безнең рол әзер булдымы соң? Рол әзер булды. 8 кисәкле рол әзер булды. Әйдә, аны тамашачыларыбызга да күрсәтик. Менә безнең операторлар күрсәтәдер хәзерге вакытта. Рамил, бик зур рәхмәт искиткеч иртә өчен һәм искиткеч ашамлык өчен. Көнең уңышлы булсын һәм инде сиңа зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә дә, хәерле көн булсын. Хәерле көн булсын, әмин шулай була күрсен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без бүген турыдан-туры эфирда Япониянең иң таралган ризыкларының берсен роллар әзерләдек. Ул да булса Филадельфия ролын. Ашларыгыз тәмле булсын, көнегез уңышлы булсын, тапшыруыбыз дәвам итә.